Халыкка кайтарылган исем ТСРның 100 еллыгы уңайыннан әзерләнгән өр-яңа тарихи биографик китап нәкъ менә шулай атала. Басма республика төзелү тарихына зур өлеш керткән шәхес Рәүф Сабиров тормышына, эшчәнлегенә багышлана. Бөтен дөнья татар конгрессының киңәшмәләр залында әлеге китапны тәкъдир итү чарасы үтте. Рәүф Сабиров гади авыл малаеннан Мамадыш өязе башкарма комитеты рәисе югарылыгына. Алай гына да түгел. Мәскәүдә Бөтен Союз Үзәк башкарма комитеты милли мәсьәләләр мөдире вазифасына күтәрелгән. Фаҗигале 30-нчы елгы репрессия шаукымы аны да читләтеп үтми. Илнең иң зыялы халык бәхте өчен көрәшүне үзләренә өлге итеп алган меңнәрчә сәяси тоткыннар рәтендә ул да атып үтерелә. Китапның авторлары Нурия Батырбаева һәм Гөләндәм Давыдова. Аның тугандары Замир Петров, Замир Степанович һәм Нурия апалар белән таныштым. Бергәләшеп башладык, инде дәвам иттек без шушы Сабиров эшчәнлеген тикшерүне. Һәм менә бүгенге көндә ул шушы китап югарылыгына күтәрелде. Эшчәнлегенә килгән вакытта архив нәтиҗәләре буенча архивларга таянып язылды бу китап. Һәм мин беренче чиратта аның шушы ачлыкка каршы нинди эшләр эшләгәнлеген күрсәтәсем килде. Чөнки матбугатта ачлык нәтиҗәләре буенча да, ачлыкка каршы көрәшүләр буенча да күп материаллар чыкты. Әмма кызганычка каршы Сабиров Рәүф турында да берни нәрсә дә юк. Менә ничә еллар тикшереп барам, Сабиров Рәүф фамилиясе бер җирдә дә юк.